İşadi kanalıma hoş geldiniz. Men bugün Nihao яки Nihal деп аталган хикаямның дәвамын укыйм. Автор Азира Гареева Акчора. 7-нче кисәк. Хастахана ишек алдында тагын бер күзәнәкне. Судка бирәм дип янап куркыткан хатынны очраттым. Күрмәмешкә салыштымы шунда, әллә танымады, үтте китте. Аны да артыннан барып куып тоттым. Гафу итегез, ни кылырга уйладыгыз? Хатын миңа аптырап карады. Нәрсә дисез? Сез кем? Танымыйсызмы? Юк. Әле әмирнең телен югалтуын күрүдән туган кичерешләр генә җитмәгән иде. Хәзер менә тагын бер сюрприз. Ничек инде, без бит бер җөйдә, дидем үртәлеп. Нәрсә? Гафу итегез, ашыгам. Башка берсе дә әйтә алмадым. Хатын китеп барды. Танымады. Бу юлы йөрәккә хәнҗәр кирип чыккандай тоелды. Хәтерен югалткан димәк. Баласы барлыгын да оныткан. Ә бит кызым дия дукып тарган иде. Хастаханәгә кереп, узган атнада булган кабинет каршына бардым. Шунда табиб кисәткәннәр чынга шуны аңлап, билгесезлектән, чарасызлыктан һәм куркудан нишләргә белми шактый аңгыраеп утырдым. Бу кабинет безнең өчен махсус эшлидер кебек тоелды. Югыйсә, әнә башка кабинетларга чират тезелгән. Биредә беркем юк. Ләкин шуңа карамастан, ишеген ачарга җөрьәт итә алмадым. Күргәннәрнең хәле билгеле. Башкалар ни хәлдә икән? Башкалар дигән булып, үзең дә теге иманлы костюмына калды. Суд белән хакыйкать эзләргә йөргән кеше беренче булып бирешкән. Хәтерен югалткач, аңа нәрсәгә инде хакыйкать? Хакыйкать табыла да югала, югала да табыла. Менә баласы кызганыч. Ул сабый анасына да кирәкмәсә, тагын кемгәдер кирәк булуы бик тә икеле. Шунда авыр уйлардан арынырга һәм кабинет ишеген ачудан качарга бер көтелмәгән сәбәп килеп чыкты. Якында гына торган урындыктагы китапка күзем төште. Шуңа үрелдем. Бер як тышы алсу, икенче ягы яшел төсле китапка бәхет китабы дип язылган иде. Беренче битендәге җөмлә үк бәхет кошы тотканда елмаярга мәҗбүр итте. Бу китапны алдыннан да, артыннан да укырга була. Теләгәндә автобуста укы, теләсәң диванда. Буш калган битләренә үзең теләгәнне яза аласың. Бу үзе үк бәхет түгелмени? Шуннан да, чарасыз калган кешегә синең сайлау хукукың һәм хәтта, әлбәттә иренмәсәң, язу хукукың бар дип өмет бирсеннәр әле. Авыр уйларны оныттырып, алдымда яңа төр сайлау мөмкинлеге ачылды. Китапны ачуга күрдем. Гадәти басма язулы битләре кулдан язылган язулар белән аралашкан. Китап язган кешене укырганмы? Әллә аны укучынымы? Менә шул сорауга җавап эзләп, табибка керү кирәклеген онытканга сабышып, хастаханәдән чыгу юлына таба атладым. 8-нче кисәк. Бәхет китабындагы басма язу. Теләгәндә хәзерге көн белән киләчәк арасында да, чарасызлык белән чарасызлык чигендә дә бәхет табыла. Бәхет китабына кулдан язылган язу. Без икебез ике яссылыкта гомер үтәбез. Мин туфракта чагында, син күктә. Мин суда чагында, син чүлдә. Мин чәчәкле болында чагында, син карурманда. Менә шушы яссылыклар чигендә бер бәхет йөри. Таң атар алдыннан саташкан әтәчләр кычкырып алган мәлдә, туфрактагы дым күкләргә күтәрелгәндәге кебек ул. Озак вакыт көткәннән соң килеп туган яңгыр, кып-коры чүл йырганакларын юган кебек ул. Җәйге җиләс җил урман чәчәге орлыгын болынга алып барып чәчкән кебек ул. Шушылай берсен-берсе кабатламаган, үзләштермәгән, бер-берсенә яраклашмаган ике яссылык очраша. Бәхет билгеле менә шунда яши. Үзенең бәхет, табигый бәхет, мәхәббәтле бәхет. Бәхет китабындагы яңа язу. Без бер яссылыкта, келәм түшәлгән идәндә утырабыз. Бер яссылыкта кем генә утырмас. Менә, әйтик, ул да, мин дә каршы түгел. Шуңадыр да без бер яссылыкта. Ничектер, күңелнең башка кешегә сыенуга ихтыяҗы шул кадәр зур иде, бер мәлгә янымдагы кешене яратканым дип уйладым. Хәтта ышандым. Шул вакытлы чагына барлыкка килгән ышану хисенә бирелеп китеп, аның да мине якын итүен теләдем һәм күңелне бушаттым.
Білесіңбі, мен бит құш, дедім. Ол тұрып отырды да пультқа өрілді. Шынлап, мен бит құш, шуңа күрә аларны кішілерге қарағанда да нығырақ қызғанам һәм аңлыйм. Ол бірне индәшмәгенә телевизорны қабызды. Алайда туктамадым. Синең берәр кайчан құшларны күзәткәнең бармы? Ул җавап биреп тормады. Пульт белән бергә берне индәшмәгенә кабат яныма килеп утырды. Ә миңа шул гына кирәк иде. Аның куенына сыйынган килеш сөйләвемне дәвам иттем. Күз алдыңа китер әле. Кош канатларын җилпи-җилпи, хәтта каршы искән җилләргә дә исе китми күкләргә күтәрелә. Бер туктамый оча, биеккә, еракларга оча. Ул бар нәрсәдән ирекле, кая тели шунда оча. Башка илләргә, җирләргә, карурманнар, океаннар өстеннән оча. Ул минем аркылы гына каналларны барлый торгач, берсенә тукталды. Шунда йөзенә бик җитди кыяфәт чыгарып, әмма шул ук вакытта шаярткандай әйтеп куйды. Минем синең очканны күргән юк. Димәк, син тавык. Әле генә күкләрне иңләгән, асыл, тылсымлы, кабатланмас бер кош идем. Әле генә бер мизгелгә генә булса да, яраткан кешесен табуына ышанудан канатлары үскән бер җан, бер канатлы рух идем. Һәм менә тавык булып җиргә төшеп утырдым. Үпкәләмә инде, башка үзе канатлы, үзе оча алмый торган кошны белмим. Син кош булганда гына тавыктыр. Сикереп торганымны сизми дә калдым. Нәрсә инде, шаяртканны да аңламыйсың, үзе башлады да... бары оча алмый торган бер тавык. Шул мизгелдә таш атып кудылар диярсең. Канатларын тиз-тиз кага-кага, кошлар рухы чыгып очты. Зәңгәр күкләр генә бирә торган иреккә тартылу, уйларда гына булса да ерак офыкларга барып кагылу теләге дә бетте. Күктә очмагач, канатларның да, җирнең дә кирәге шул кадәр генә кала икән. Кадере китә. Җир гомер беткәнне көтеп басып атлап йөрер өчен генә файдалы урынга әйләнә дә кала. Тавык куначадан биеккәрәк оча алмый. Караңгы китәклектә ябылып ятса, аның күзләре дә күрми башлый диләр. Мин әле күрәм бугай. Бәхет шул күрәсең. Бәхет китабына язарлык бер бәхет димме, бар бәхет димме, шул. 9-нчы кисәк. Без бик бер җиргә укмашкан 4 күзәнәк идек. Бөтенләй күрми башлаганчы дип, иманлы костюмны юллап киттем. Хастаханә регистрациясендә утырган кызлар табарга булышты. Карточкасына карап, кайда эшләгәнен әйттеләр. Шәхси эшкуар ярдәмчесе булып чыкты. Әмма офистагылар аның 3-4 ай элек эштән чыгуын җиткерделәр. Шунда берсе, рәхмәт югыры, авылга кайтып китмәде микән, берәрсе ашка чакыргандыр дип сүзгә кысылды. Авыл кибеттән башлана. Бигрәк тә анда мәчет ае күрмәссең. Кибеттә сатучы һәм тагын 2 карчык үз сүзләренә шул кадәр бирелгәннәр, кемдер кергәнгә игътибар итәргә уйламыйлар да. Шундагы юк-бар әйберләрне караштырган булып, сүзләренә колак салдым. Нижникамның кызларын үле килеш табып кайтаргач бөтенләй бетерештеләр шул. Хәрәтте алдан китмәсә дә булай ук гыйбрәткә калмас ие. Чынлап кортлаганмы ни? Соң шуны сөйләп торабыз ләбаса, озата барган картлар мәйет артыннан кортларын чүпләп барганнар ди. Кит инде, әллә нәрсәләр сөйләп торма, Бер атна ятсаң кортламай ни. Кит, соң күршеләре дә кермәгәнме? Кемгә кирәк хәзер? Балаларның исәнлеген бирсен инде. Ярый әле, имам кайтып җитте. Үзе юган, үзе ясин чыккан, кортларын да ташлатмаган, үзе тутырып куйган ди, мәйет янына. Әстәгън нигә? Алар мәйетне ашаган бергә күмелергә тиеш дип әйткән ди. Ярар, авылдан мәйет чыккан көнне гайбәт сатып тормыйк инде. Сәгыйт абзыйның кешегә әллә ни зыяны тигәне булмады. Авыр туфрагы җиңел булсын. Хөррәтте күптән көтә иде инде аны. Монда кеше кулларына калып, урын өстендә ятканчы тизрәк китүең. Шулай. Кибеттән әбиләрдән алдарак чыктым да шунда ишек төбендә көтеп торырга булдым. Күп тә узмады, карчыклар сөйләнә кибеттән чыгып җиттеләр. Аларны сүзләреннән бүлеп, мәчетне сорадым. Урам башындагы бер өйгә таба төртеп күрсәттеләр. Шул тарафта манара эзләдем. Манарасы күренмиме соң? Безнең авыл мәчете манарасыз бала. Аптырама, бар, шул безнең мәчет. Имам шәһәрдән кайтып йөри. Үзенең әти-әнисе йортын мәчет итте.
әле зираттан кайтып җитмәгәндер. Җомга намазы вакытына шамалап барсаң, шунда булыр. Җомгага ярты сәгать чамасы бардыр әле. Барын, диде карчыкларның берсе. Карчыклар кибет каршындагы тыкрыкта юк булдылар. Кибеттән су алып чыктым да, мәчет урамындагы бер өйнең капка төбенә утырып вакыт уздырдым. Ул арада акрын гына кыймылдаган берничә бабайның мәчеткә кирип киткәне күренде. Birazdan тыкрыктан тагын берничә бабай күренде. Шуннан соң гына мәчеткә таба атладым. Мәчетнең элекеге авыл өйеннән бернинди айырмасы юк иде. Тәрәзәләренә кыска ак пәрдәләр эленгән. Буялмаган яңа агач идәнендә җылы келәмнәр. Түрдә мөнбәр булуы гына мәчеткә кергәнне искәртте. Мулла мөнбәрнең беренче бусагасына утырган да китапка уйган. Беркемнең сәламенә җавап бирми. Бабайлар исә сәлам ишетмәүләрен үзләренең колаклары каты булганга сылтапмы, бердә аптырашмый гына тезелеп утырдылар да тынып калдылар. Ачык калган тәрәзәдән җиләс җил исә, пәрдәләр белән уйный. Хатын-кызларга дигән урындыр дип чамалап, мич янындагы чаршау белән капланган аралыкка кирип утырдым. Тартылып бетмәгән чаршау артыннан мөнбәр тирәсе уч төбендәге кебек күренә иде. Алда хәзрәт китабына чумып нидер укый. Бабайлар аңа карап тын калып көтәләр. Әллә хәзрәт кычкырып укый, бабайлар бирелеп тыңлыймы? Мин генә бәлки берни дә ишетмимдер. Бу кадәр тынлык басмас иде. Инде бит 5-10 минут узды. Хәтер кабат табиб әйткәннәрне кычкырды. Кемдер ишетми башларга да мөмкин. Бер мәл үземнең ишетми башлавыма ышанып, бүтән җанымны курку биләп башлады. Мәчеткә атылып кергән яшүсмер малай барды. Ул кычкырып сәлам бирде дә алга ук барып чүгәләде, һәм аның мулла колагына пышылдаган сүзләре тып-тын калган мәчет эченә яңгырап таралды. Әти ачуланма яме, азан тавышын ишетми калганмын. Бабайлар бер-берсенә карап урыннарында кыймылдашып куйдылар. Арадан берсе яшьрәгенең тавышы чыкты. Ишетмәгәнгә ике азан әйтмиләр. Аннары картырак абзый кырыс кына әйтеп куйды. Азан бит әле булмады, улым. Без ашыгыбрак килгәнбез бугай. Әтиең дә әйтергә ашыкмый. Малай бер әтисенә, бер бабайларга күз төшергәч, нидер аңлап алды кебек. Башка сүз әйтеп тормыйча, кыйблага карап азан әйтергә басты. Бабайлардан бераз соңгарак калдым. Әле аларга да теге азан әйтеп, аннары намазын укыгач та чыгып йөгергән малайга да бер хакыйкать барып җитмәгән иде. Мулла бит азанны ишетмәде. Ул бабайларны да ишетмәде. Ул бары гыйбадәтнең хәтереннән генә башкарды. Намаз укыды, дуга кылды, кул биреп сабулашты. Башкаларга ишетми башлавын сиздермәде. Әле ул үзе дә бу хакта белмидер. Барыбер бу хәлгә ышанасы килмәде. Чаршау артыннан чыктым. Су алганнан соң калган кесәмдәге унлыкны капшап карадым да үзенә эндәштем. Хәзрәт, дуга укытасы килә. Дүртебезгә дә. Хәзрәт, вакытыгыз булса. Ул ишетмәде, тыныч кына бабайлар артыннан иярде. Хәзрәт, узакка түгел иде. Баралы инде, хәт. Без бит бер җөйдә. Юк, ишетмәде. Хәзрәт дим. Колагы белән карап, авызы белән тыңлаган кеше ничек борылсын? Унлыгымны ушымда бүгәрләгән килеш чүгәләдем. Чөнки аягым калтыраудан инде басып торырлык хәлем калмаган иде. Әйтерсең, ул борылып карасын өчен үземнең бөтен җан көчемне бирдем. Әле ниятем артык авыр булды да, бар көчемне алдымы? Хәлсезләнеп утырдым. Бары тик әмирләр телсез калмасын, аналар балаларын бер кашанда онытмасын дип сорап дуга кылдырмакчы идем. Аннары 240 меңдә 851 укучыга багышлатмакчы идем дугаларны. Хәлем китеп утырган мәлдә авыл әбиләренең зурлап сөйләгәннәре дә исемдә кебек иде. Иманлы костюмның ишетми башлавына үзе гаепле түгеллекне дә беләм югыйсә. Әмма барыбер мәчеттә дуга кылдыра алмаудан күңелем өшеде. 10 тәңкә садакамны калдырырга кулым тартмый чыгып киттем. Кадерле тыңлаучылар, бүгенгә тамам. Хикәянең дәвамын киләсе видеода тыңлый аласыз. Автор Айзрә Гәрәева Акчура. Очрашуга кадәр исән-сау булып торыгыз.